Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вәгътасиму бихаблиллаһи җәми'ан ва ла тафарраку. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Ислам дине ебенә ябышыгыз, аерылмагыз, таралмагыз, бердәм булыгыз һәм дә кеферлек кылмагыз ди. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, ислам дине чиста, пак, саф дин һәм дә инде паклык ирештерүче хатын-кызлар, әлхәмдүлилләһ, ирләрне караучы һәм дә тәртиптә тотучы хатын-кызлар. Чөнки алар кулыннан ашыйбыз, алар юган киемнән киябез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә бер ирнең хәерле хатын булса, аның ярты дине булды ди. Шуның өчен Алла рәхмәте булсын сезләргә, хатын-кызларга, ирләрегезне тәртиптә тотасыз, үзегез тәртипле булып, мәчетләргә йөрисез, өйрәнәсез, укыйсыз. Инде мәчеткә йөрү хатын-кызга фарыз булмаса да, фарыз булмаса да, инде хатын-кызлар килеп шунда уку, өйрәнү һәм дә бергәләшеп җәмәгать намазы уку хәерле эшләр дә булып санала. Чөнки алар үзләренең балаларына, внукларына тәрбия бирәләр. Шунда өйрәнгән үрнәкләр белән. Шуның өчен Алла Тәгалә насыйп итсә, киләчәктә шулай дуслыкта, татулыкта, берлектә яшәргә, динебезне матур итеп күрсәтергә, алынга алып барырга һәм дә инде менә шул балаларыбызга, внукларыбызга да хәерле әбиләр булып, хәерле әниләр булып, шундый матур хезмәтләр кылып яшәргә насыйп булсын. Һәм дә инде менә илебездә бәйрәм булып узды. Инде кайсы бер кешеләр ул бәйрәмнәр ярамый, кирәкми дип тә әйтүчеләр юк түгел. Но инде бүген хатын-кызларны җыйдык ни өчен? Шулай бергә бергәләшеп, аралашып, ярдәм итешеп бер-беребезгә, бер-берегезгә инде кемдер әле бәлки динне яңадан да күрә торгандыр, белә торгандыр, инде шунда кереп, аралашып, динне яхшы иттереп, өйрәнеп, һәм дә үзләренең иптәшләренә, туганнарына, балаларына өйрәтерди яшәсәк, иншалла, файдалы булыр дип өмет итәбез. Шунча Алла рәхмәте булсын шул бәйрәмне җыештыручыларга, килүчеләргә. Менә монда Җәүдәт басып тора. Мәчетнең председателе, Алла рәхмәте булсын, ул инде шул мәчет исеменнән шул табыннарны көйләттерде, Алла разый булсын. Һәм дә менә Наил хәзрәт, бергә эшлибез, әлхәмдүлилләһ. Шулай хәлдән килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз динебезгә. Инде киләчәктә дә шулай динебезне алынга алып барып, динебезне матур итеп күрсәтеп, матур хезмәтләр калдырып яшәргә насыйп булса иде. Инде тагын да нәрсә әйтмәкче булабыз. Шулай туры килде. Монда укытулар бара бит, әлхәмдүлилләһ. Ничә еллар буена шул мәчетебездә хатын-кызлар укып, менә монда күбесенчә шәкертләр. Барсы да яисә хәзер укый, яисә укып чыкканнар, яисә укытучы булып торалар. Инде гыйлем эстәү, гыйлем эстәү фарыз, бишектән алып ләхеткә кадәр дип пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә сез инде шул хадиска таянып, карт булсынмы, яшь булсынмы, бала булсынмы, килеп өйрәнәсез, өйрәтәсез. Алла разый булсын. Һәм дә инде шулай туры килде, Михаҗар апа ничә еллар буе укыта, шунда шул курсларны башлап җибәргән иде. Инде аның да бәйрәм көннәре тиз арада булачак. Инде без мәчет исеменнән Михаҗар апага рәхмәтләр белгертеп менә шундый хат язабыз. Яздык. Наил хәзрәт укып бирер хәзер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Минхаҗар абыстай, сезне 75 яшьлек юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Сез үзегезнең гомерегезне яхшы сыйфатлар белән бизәдегез һәм бизисез. Аллаһ Тәгалә юлында фидакарь хезмәтегезне күрсәтеп яшисез. Сез Самараның Җәмигъ мәчетендә хатын-кызлар өчен дини гыйлем өйрәнүгә нигез салдыгыз һәм күп еллар баш укытучы булып абруегызны изге эшегез белән халыкка хезмәт итеп күрсәтәсез. Сезнең ак йөзегездән, пакь күңелегездән башкаларның күңелләре шатлык һәм тынычлык тапсын. 75-егездә чын җитлеккән җимеш булыгыз, милләтебезнең хазинәсе, динебезнең йөзек кашы булып яшәргә насыйп булсын. Сезгә Аллаһ Тәгалә биргән гомерне сәламәтлектә, тынычлыкта, тигезлектә уздырырга насыйп әйләсен. Гаиләгездә сый-хөрмәт, балаларыгыздан, оныкларыгыздан мәрхәмәтлек, хөрмәтлек, ихтирамлык күреп яшәргә насыйп булсын. Сезне ихтирам итеп, Самара региональ мөселманнарның дини нәзарәте рәисе мөфти Талип хәзрәт Яруллин. Приложение сюда бар. Анда да. Шулаймы? Ярар. Хөрмәтле хатын-кызлар, сезнең күркәм тормышыгыз, күркәм сабырлыгыгыз белән, үзегезнең тырышлыгыгыз белән безнең тормышны, ирләрнең, ир-атның тормышын бизәп торасыз. Сез бит ничек булса да безнең тылыбыз була ир-атның. Нинди уңган хатын, уңган ир була. Уңган ир белән уңган хатын була. Шуның өчен сезнең тормышыгыз белән безнең тормыш бик тә бәйле. Зур рәхмәт сезгә, барыгызга да, әниләребезгә, сез безнең иптәшләребез, апалар, сеңелләр, әти-әни, әниләр һәм дә әбиләр. Барыгызга да күркәм тормыш, исәнлек, саулык телим бу бәйрәм белән. Әниләр бәйрәме һәрвакыт безнең илебездә күп еллар инде хөрмәттә. Шуның өчен сез дә булыгыз хөрмәтле, безнең һәрвакыт төребездә. Исәнлек, саулык. Ярый, Алла рәхмәтле булсын. Инде сез, без монда урынсыз булырбыз. Сез иншалла монда бәйрәм итерсез. Инде Алла рәхмәтле булсын. Менә табын килүчеләргә һәм дә спонсорлар бар. Спонсорлар Алла рәхмәтле булсын. Анда бүләкләр килгәннәр, иншалла, анда монда алып килгәнсез, барыгыз да ризыклар алып килгәнсез, бөтен кирәк нәрсәләр алып килгәнсез, Алла разый булсын. Инде киләчәктә шулай очрашырга насыйп булсын, шатлыкта күрешеп, аралашып, бер-беребезгә үрнәк булышып, һәм дә ярдәм итешеп, матур, изге гомерләр уздырырга насыйп булсын. Рәхмәтегез, бәйрәм белән үзегезне. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Микрофон калдырам. Дөрес анда яңгырый нәрсә генә. Бик-бик нитмәде инде. Бик кычкыра башласаң. Мәчеттә югарыда ишетелә, артык серләрне сөйләмәгез. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Мөмин, мөминә kardeşlerimiz, Allah'ın rahmeti olsun. Şu meçhidimizin baş kişileri inşallah. Müftü Hazretimiz Talip Hazret hem Cevdet, akılım sizge Allah'ın indi rahmetleri var, Allah'ın rahmeti olsun. Bütün meçhitteki bütün milletten tebrik ettiniz. Bu dik zor bayram buldu benim için. Allah'dan kaçsın. Dünyalıkta şulay ilimli derece bizni arttırıp birdemlik bulup birgeleşip yaşayıp kıyamet günü cennette de şulay birgeleşip tırılga bulurga cennette de nasip etseydi Allah dedi. Allah'ın rahmeti olsun, Allah'dan kaçsın. İsenler misiniz tuganlar, apalar, әбиләр? Бүген шундый зур мәҗлестә миңа Аллаһ Тәгалә өстенлек дәрәҗәсе биргән Һаҗәр апабызны тәбрик итәргә. Һаҗәр апай, без сине бик яратабыз. Аллаһ Тәгалә сезнең Тәнегезгә шундый зур исәнлек биргән, йөзегезгә я Рабби иман нуры биргән. Мин телим сезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, ризалыгын, ярдәмен шул дөньяда изге дәрәҗәдә торырга. Шулай ук та теге дөньяда да я Рабби Ходай Мөхәммәд галәйһиссәлам шәфиятен насип булсын. Хозыр Ильяс юлдаш булсын, Зәнки бабай сакчы булсын, Җәбраил фәрештәнең канаты астыннан Аллаһ Тәгалә сезне чыгармасын. Сезгә телим соңгы сулышыгызга кадәр саулык, шатлык, киң ризык, зирәк зиһен, үткен фикер, камил гакыл, күркәм холык, тулы иман. Дөньяда яшәгәндә әз абру. Безне Азаров котлады һәм дә шундый бер матур гына открытка җибәрде. Анда шундый сүзләр язылган. Дорогие любимые женщины, примите сердечные поздравления по случаю замечательного весеннего праздника 8 марта. Все самое светлое, что есть в нашей жизни, весна, радость, счастье, любовь связаны с женщиной, хранительницей рода человеческого. Желаю вам крепкого здоровья, большого счастья, добра, любви. Пусть в вашем доме властвует покой и благополучие, а ваше сердце будет согрето теплом и уважением родных и близких. С праздником весны вас! Глава городского округа Самара Дмитрий Азаров. Открыткасын бик ошаттым, үземә калдырамын, ә бүләген абыстайга тапшырамын. Абыстай, сезгә рәхим итегез. Абыстай. Ну и что? Не Әссәламү алейкум, кызлар, барыгыз да. Сау сәламәт, бәйрәм белән, яз бәйрәме белән. Минем тавышым анда Баштан безгә инде бергә белән башларга инде, кызлар. Кем арада иң яшебез кем бар бар монда? Шул балада кушайбыз бергә укырга. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله. Мин инде нәрсә дим? Монда сөйләшүләр булыр, Алла теләсә. Шул Мин Хаҗәрне инде үзе кечкенә генә булса да аның йөрәге зур. Аллага шөкер, бөтенебезне бергә туплап менә шулай шул мәчетләрдә, мәчетләрдә шундый укулар алып бара. Күп кеше укып чыкканнары да инде хәзер Аллага шөкер укытучылар. Барыгызга да Алланың рәхмәте яусын. Мәчет исеменнән дә, хәзрәтләр исеменнән дә, инде шул балам талибым исеменнән дә барыгызга да Алланың рәхмәте яусын. Шулай дуслыкта, исәнлектә, татулыкта яшәргә, ислам динендә яшәргә Алла Тәгалә һәр кайсыбызга ярдәм бирсә иде. Беребезгә беребез догада булышыйк. Ахырда кылган кешенең артында кылган догалар кабул. Бу Алла теләсә, Аллаһ Тәгаләнең дә әйткән сүзе, Рәсулыбызның да әйткән сүзе. Берегезгә берегез артыгызда үздә юк вакытта кылган догалар, иншалла, кабул булыр. Шуның өчен беребезгә беребез артыбызда догалар кылышыйк. Шулай килмәгән кешеләрне дә алып килергә тырышыйк. Бер генә кеше бер кешене генә алып килсә дә, әле моны әлхәмдүлилләһ шөкер, ни хәтле безнең халкыбыз, әме? Без үзебезнең берлегебезне, үзебезнең татулыгыбызны күрсәтәбез бит монда җыелышып. Бу тегел ни, әллә нинди теге бәйрәмнәр дип исәпләмәгез. Бу яз бәйрәме. Шуның белән инде шулай берләшүебез үзе зур бәйрәм. Алланың рәхмәте яусын, мөнәҗәт бәйрәме бу. Менә хәзер Алла теләсә мөнәҗәтләр әтерләр. Барыгызга да Алланың рәхмәте яусын. Мин Хаҗәребезгә инде бигрәк тә, бигрәк тә инде шундый авыр елларда, шундый авыр елларда, шундый кечкенә генә буе белән, шундый зур йөрәге белән бөтенебезне сыйдырып, шундый организовать итте, татарчасын ничек белмим. Рәхмәт барыгызга да. Газиз дин кардәшләребез, күзләр шатлана, йөрәкләр шатлана. Менә без инде бу кадәр халык җыелып бик уйламаган идек. Менә инде үзегез күргәнчә, Минфаҗар апабызның 100% булмаса да, күп бөтен өлеше диярлек менә аның шәкертләре. Менә нинди зур шатлык, зур бәйрәм Минфаҗар апабыз килде. Үзенең гомерен менә шунда шәкертләр белән җыештырып, беренче үзе өйрәнеп, аннан шәкертләр, укытучылар укытып. Шундый хәлгә, шундый дәрәҗәгә җиткән Хаҗар Минфаҗар апабызга Алланың рәхмәтләре яусын. Менә хәзер шәкертләр, мөгаллимәләребез исеменнән котлау сүзен укып узыйм. Минфаҗар апабыз, без сине ихлас күңелдән юбилеең белән тәбрик итәбез. Киләчәктә тормыш күңең һәрчак аяз, ә гомерең озын булсын. Аллаһы Тәгалә сиңа нык исәнлек, җан тынычлыгы, хәерле озын гомер, чиксез шатлыклар һәм иман байлыгы насыйп итсен иде. Гомер юлың якты кояш кебек булсын. Һәрбер көнең куаныч, дөнья иминлеге белән тулып торсын. Амин. Кайгы хәсрәт күрмичә, картаюыңны сизмичә, балаларыңның хөрмәтен, туганнарыңның кадерен тоеп, ышанычлы дусларыңның барлыгын белеп, саулыкта, шатлыкта гомер кичерүеңне телибез. Гөрләп яшә, картаюны белмә, куанычта үтсен һәр көнең, йөзләреңдә булган шатлык нуры балкып торсын, бер дә сүнмәсен. Күңелең синең һәрчак шулай ачык булсын һәркемгә. Без телибез бәхетләр сиңа туасы һәркемгә. Асия абыстай, мөгаллимәләр һәм шәкертләр исеменнән. Хаҗар ханым инде тәбриклибез, әле тагын дәвамы бар. Әз генә. Аннары иң зур элек бүлегебез мөнәҗәтләр уку булачак. Мөнәҗәтләр турында инде күп сөйләп торып булмый, чөнки безнең менә мөнәҗәт әйтүчеләр бик күп җыелды. Әгәр инде вакыт калса, чәй эчкән вакытта менә вәгазь тыңлап алырбыз һәм берничә игъланыбыз булачак. Менә хәзер инде нигә Минхаҗар апаның хөрмәтенә, аның балалары, оныклары хөрмәтенә кыска гына бүләк бар. Менә шушы бүләк, менә шушы экранга карап алыгыз хәзер. Апалары бик укыдыгыз инде, яме, мин күрсәтәм генә. Аның килегез әле, комитет итсен. Да. Минхаҗар апабыз 14 мартта 39 елда туды. Как получилось, что бабушка получила аттестат на среднем образовании только в 41 год. Свою трудовую деятельность бабушка начала в 1954 году в швейной фабрике номер 6 и работала там 2 года. Мой дедушка Таяков Мингата Махмудович родился 3 марта 1932 года. 14 марта 1957 года, в 1957 году бабушка с дедушкой поженились. Да. Карап кына узыгыз инде, җәмәгать, тормагыз. Кызы Нәфисә, балалары. Малыш комбинатта эшләгән. Менә яхшы эшләре өчен менә ниләре, медальләре. 9 сентябрьдә 88 елда Собор мәчет ачылган вакытта. 91 елда организовал группаны Собор мәчеттә Казахов. 99 елда зур Собор мәчет ачылды. Беренче еллары менә сыйлыкларны Казаховның үзенең ниләре белән, тәртипләре белән. Менә аның турында газетларда язылган мәкаләләр. Бер 70 еллыгын тотабыз. Иртән белән иртәнге дәресләр башлану дип әйткәннәр. Кайтарсы рәсемнәр. Внуклар, правнуки. Тәмам. Җәмәгать, сезгә әйтеп уздым инде. Мөнәҗәтләребезнең, мөнәҗәт турында инде күбегез бик, без инде бала чактан ул мөнәҗәтләрне ишетеп, әбиләребездән, олы апаларыбыздан ишеттек. Шуңа күрә мөнәҗәтләрне күбебез белә, ишетеп, күбез менә мәҗлесләрдә тыңлыйлар. Менә шундый бергә җыелышкан урыннарда. Мөнәҗәтләр турында күп сөйләп үттем. Әйткәнемчә, безнең укырга бик күп сүзләребез бар. Мөнәҗәт укучылары. Шуларга күрә мөнәҗәт нәрсә ул? Мөнәҗәт ул гарәпчәдән, гарәп тәрҗемәсеннән ялгызлыкта бер-берең белән сөйләшү, Аллаһ Тәгаләгә ялвару, Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенү дигән сүз. Мөнәҗәтләрнең темасына килгән вакытта бик күп төрлеләр. Ул дин турында да, ана, бала турында да, туган ил турында да бара. Нинди менә дин темасыннан башка-башка темаларда һәрберсендә мөнәҗәтләрдә бит инде фаҗигале хәлләр турында сөйләнелә. Чөнки безнең халкыбыз элек-электән бик моңлы, бик тәэсирле кеше, бик моңлы халык булганнар. Шуңа күрә үзләренең кайгы-хәсрәтләрен менә башка милләтләрдәге шикелле кычкырып елап, кычкырып мәетләр озату или кайгы-хәсрәтен чәчен, тәнен йолкып, киемнәрен ертып, хәсрәтен күрсәтмәгән. Ул үзеннән үзе менә йөрәгеннән чыккан мөнәҗәтләрен язып, иң кайнар, иң эчтән чыккан моңлы көйләренә салган менә шул мөнәҗәтләрне укыган. Дин темасына килгән вакытта безнең инде дин темасында күбесенчә Коръән турында күбрәк бара. Безнең ул Коръәндә ничек сабырлыкка, күндәмлеккә, түземлеккә ничек күп игътибар бирелгән Коръәнебездә. Менә мөнәҗәтләрдә дә шушы темалар белән шушы темалар яктырыла. Күп кенә мәҗлесләребездә менә әлхәмдүлилләһ шөкер менә мөнәҗәтләр укучылар, оста укучылар туры килгән вакытта мөнәҗәтләр тыңлыйбыз. Күбесенчә менә бу сөйләү белән килмәгән вакытта да менә шул мөнәҗәтләрне тыңлаганда нинди күңелгә якын, нинди күңел шатлана, күп аңлыйбыз, күп беләбез менә шул мөнәҗәтләрне тыңлаган вакытта. Безнең халкыбыз инде туган ил ниенә темасына да бик күп мөнәҗәтләр язган. Чөнки мөнәҗәтләр темасын карасак, ул 9-10 гасырларда башланган менә бу мөнәҗәт язулар. Ул төрек халкыннан чыккан беренче башланулар менә галимнәрнең тикшерү буенча. Галимнәрнең тикшерү буенча да менә безнең татар халкы элек-электән хан заманнарыннан ук инде галимнәрнең тикшерү буенча менә татар халкы Россиянең бик күп җирләренә таралып яши. Нәрсәдән шулай килгән? Чөнки төрле эзәрлекләрдән, чукындырулардан качып, Ачлыклардан Идел буендагы менә үзегезгә билгеле ничә тапкыр ачлык менә ачлыктан качып, чит илләргә китеп урнашкан халыкларның туган илләре сагынып, әрнеп, туганнарын бер-берсен күрәлмичә менә шулай үзләренең аһ-зарларын менә шушы мөнәҗәтләргә салганнар, менә шул мөнәҗәтләр аркылы үзләренең кайгы-хәсрәтләрен күрсәткәннәр. Ата-ана темасына килгән вакытта, бала темасына килгән вакытта да ул инде бик фаҗигале хәлләр анда күрәбез. Күбесенчә иң зур фаҗига менә шул туган тел, әти, әни, бала турында, күбесенчә ана белән бала арасында булган фаҗигаләр турында, анда балаларын югалткач әниләрнең, аналарның нинди кайгы хәсрәтле мөнәҗәтләре язганнар. Инде менә менә мөнәҗәтләребезне укырга тотынганчы, мин сезгә сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның бер шигырен укып китмә телим. Менә тыңлап карагыз. Совсем дөрес түгел. Ана догасы дип атала. Менә кич, зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сәхрәләр сәхрәләр балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп барган халык йоклый, каты, тәмле вә рәхәт йокыга талган. Урамда мәетләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер рәхәт сүнми тора бер ут. Әнә шул эчендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган, бар җиһаннан күңелен ачык. Күтәргән кулын догага, искә ала ул шунда үз углын. Кынаным ди, бәхетле булса иде сөйгән Базит углым. Тамадыр мескенемнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь, карагыз, шул доганы инде Тәңре каршысына бармас. Инде туганнар башка сөйләп тормыйм, менә тотам хәзер мөнәҗәтләребезне сөйләргә. Алдан язлар буенчамы или башлаучы кем герәк, тегерәк кеше кем башлый, менә без шулай өйрәтелгән дип. Исемем минем Асия. Менә хәзер инде Фәрит хәзрәт тә, башка түрәләр дә безнең нәрсәгә җыелганыбызны әйттеләр инде. Адәм баласы дөньяга килде. Әле кичә генә, недавно гына, менә Синдемә хәзрәт, Рәис хәзрәтнең кыз баласы туды. Кыз бала туды. Ул үсә, мәктәпкә бара, матур гына бантиклар белән. Аннан соң гарип була, матурая, кыз булып җитә. Аннан соң аларга инде әз генә урам исләре керә, хыял исләре керә. Шулай иттереп, ул балага кемнеңдер күзе төшә, ул бала инде кәләш була, ул бала инде әни була, ул, ул ана инде әби була. Менә без инде монда күбебез әниләр, әбиләр. Һәммәгезне дә үзебезнең беренче язгы бәйрәме белән тәбрик итәм. Үзегезгә исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, күңел байлыгы. Шундый кояшлы бүгенге кебек булсын бөтен гомерләрегез, бөтен гомерләребез. Балаларыбызның, оныкларыбызның шатлыкларын гына ишетеп торырга, үзебездә елы булсын, үзебездән бөтен нәрсәгә галәмгә елы барсын илаһи. Менә шундый очрашулар ешрак булсын. Зур ихтирамым белән. Хәзер мин сезгә менә ханымның ана балалар турында дигән әти-әниләр мөнәсәбәте, дөньяның менә ниләре. Менә әле мин элек авылда үскән бала, мин әле мәктәптә дә укымый идем. Әни мәрхүмкәем салам белән пич яга иде. Безнең авылдашлар булса, аларны хәтерлиләр. Менә шунда ишеткән идем, менә колагыма кереп калган, дөнья бу, дөньядыр бу дигән. Аннан соң инде минем тагын бер мөнәҗәтем бар, ул инде вакыт булса тагын укып Аллаһ теләсә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөньядыр бу, дөньядыр бу, бик вафасыз дөньядыр. Ватан углын, кызын анасын аерып Дөньядыр бу, дөньядыр бу, бик вафасыз дөньядыр. Күп кешене мохтаҗ итеп, гаҗиз иткән дөньядыр. Атасының, анасының миһербанлы баласын бер күрергә зарлар кылып харап иткән дөньядыр. Җанымны бирәм дисәм дә бирмәгәнчә чара юк. Я сәфәрдә, я кадәрдә җаным алган дөньядыр. Ефәк атлас киемнәрем сардырып, кәфен сарып, газиз әнкәм тигеземнән мәхрүм иткән дөньядыр. Хәзер җәмәгать хөрмәтле Мәрьям апабызга сүз бирәбез. Мәрьям апа, сез әзерме? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Без инде кереш сүзне бик озакка тартасы киләми, чөнки вакыт әз. Хаҗәр абыстабызны аерым тәбрикләрбез без группаларда да. Шуңа күрә инде нәрсә әйтәсем килә, мөнәҗәт, әйе, мөнәҗәт үзеннән үзе килми, үзеннән үзе чыкмый. Ничектер, әгәр кешенең йөрәге нәрсәгә булса, талпынса, я шундый бер сәбәп булса, мөнәҗәт үзеннән үзе чыга. Мин хәтерлим үземнең мөнәҗәтләрдән иң якын күргән, иң яраткан мөнәҗәтем хаҗ турында мөнәҗәтем. Беренче тапкыр хаҗга баргач та инде шундый хисләнәсең, шундый иманың арта диемме, күзләрдән яшь бер дә туктамый, һич тә шундый тәэсирдә йөрисең, ул как будто инде ахирәт йорты кебек. Дөньяны онытасың, даже балаларыңны да онытасың, бернинди башка дөнья турында уйда булмый. Шуңа күрә мин кайткач та инде уйланып йөрдем дә, үземнән үзе шундый сүзләр дә чыкты ки, дә булды. Ярыйсы кебек. Биек таулар анда, эссе кояшында, кара көйгән җирләр арасында урнашкан ул шәһәр, эче тулы гәүһәр, үзенә тартып торган бер гүзәл. Урнашкан ул шәһәр, эче тулы гәүһәр, үзенә тартып торган бер гүзәл. Расулебез иле изге җирләр көе, тоташкандай тора мәхшәргә, бөтен галәм йорты, җир шарының халкы, тупланганнар изге Мәккәдә. Бөтен галәм йорты, җир шарының халкы, тупланганнар изге Мәккәгә. Әйтә алмый торган, сөйли алмый торган, эчке кичереш тоя һәр кеше, күздән кан яшь ага, калебләр тетри анда, уянган мәетләр әй төсле. Күздән кан яшь ага, Болытлар тетри анда, Уянган мәетләрдәй төсле. Әхирәт йорты сыман, Мизанда торган сыман, Әйтерсең Расулулла үзе кайгырадыр төсле, Күзәтәдер төсле, Өммәтенең җавап бирүен. Кайгырадыр төсле, Күзәтәдер төсле, Өммәтенең җавап бирүен. Меңләп еллар үткән, ата-баба үлгән, Аның даны калган мәңгегә. Бөтен галәм йорты, Җир шарының халкы, Зикер тәсбих әйтә рухына. Аллаһның рәхмәте яусын. Мәрьям ханымга тавыш бирә, сүз бирә. Бисмилла эшләр башы, Бисмилла күңел хушы, Бисмилла иман нуры, Әйтик ахирәтләр шуны. Укыйк биш вакыт намазны, Алырбыз күп сәвапларны. Үлеп җир астына кергәч, Күрмәбез гүр газапларын. Үлем, үлем дип торабыз, Үлем тора каршыбызда. Үлем вакыты килеп җитсә, Алып калмай малыбызда. Күлмәген куеп алганда, Башыңнан суны койганда, Кылган гамәлең булмаса, Ни җаваплар бирик анда? Иман дигән шәриф нәрсә, Саклаулары бигрәк авыр. Яман телле булсак әгәр, Шәйтан иманнарны алыр. Аллаһым сүзен әнием әйтте, Исән иде шул чагында. Туганнарым гаепләшми, Әйтеп менә бу табында. Туганнарым гаепләшми, Әйтеп менә бу табында. Аллаһның рәхмәте яусын. Туганнар, сезнең рөхсәтегез белән мин уйлап тордым да әле. Кырыйдан чакырылган кунакларыбыздан алдан әйтеп чыгып, шулай бит? Хәзер Галия ханымга әзер булсагыз, сезнең Эй, кардәшләр, сәлам булсын, сәламнең соң дога булсын, сәламнең соң дога булсын, догаларыбыз кабул булсын. Сәламнең соң дога булсын, догаларыбыз кабул булсын. Укы дисәгез укырмын, күңелләрегез ачылсын. Сигез җәннәт эчләрендә ризыкларыгыз чәчелсен. Сигез җәннәт эчләрендә ризыкларыгыз чәчелсен. 12 айның берсендә Рәсүлулла туган көндер, Җабраилнең җир йөзенә канатларын җәйгән көндер. Мөбарәк исемедер аның, Мөхәммәд ибне Абдулла, ихлас белән әйтәйек без Мөхәммәдин Рәсүлулла. Мәккә шәһәрендә туды, Мәдинәдә гомер итте, ике күзеннән яшь түгеп, туган илен ташлап китте. Китте ул, китте иленнән, айрылып туган җиреннән, ике күзенең яшьләре агадыр нурлы йөзеннән. Туган илен ташлап йөргән, Рәсүлебез күпне күргән, сагышларга түзә алмыйча, сәхраларга чыгып йөргән. Сәхраларга чыгып йөргән, зыярәтләр кылып йөргән, ятаеннарына карап, яман сулап көеп йөргән. Рәсүлулла яшәгәндә бик күп михнәтләрне кичкән, күп салават әйтүләрне ул безгә васыять иткән. Рәсүлулла калдыргандыр актык васыятен безгә, салаватны күп әйтегез, шәфәгать кылырмын сезгә. Әйтик әле салаватны, салават мигъраҗ баскычы, салават әйтү безгә күп, салаватның сәвабы күп, салаватның хисабы юк, сәвабының хисабы юк, салават әйтәйек дуслар. Салават әйтсәгез әгәр, салават ул бик зур гамәл, салаватны күп әйткәннәр җәннәткә керәчәк алар. Салават әйтсә бер бәндә, табылыр өстенә пәрдә, салават әйткән кешенең йөзе ак булыр мәхшәрдә. Салаватны телдән куйма, салават әйтүдән туйма, салават әйтмәсәң. әйтмәгән кемсә, Кыямәт көн булыр монда. Салаватның әҗерен бел, салават телләргә җиңел, салават мизанда авыр, салават әйтәйек, дуслар. Ходай безгә шулай кушкан, салаватны күбәйтергә. Ходайның рәхмәтләре киң, каберләрне киңәйтергә. Рәсүл кабере өстендә зикерләр әйтәләр кошлар, зикер әйткән кошлар кебек салават әйтәйек, дуслар. Рәсүл ятып тора, нурдан чәчәк атып тора, өммәтләрем килә диеп, җәннәтләрне ачып тора. Өммәтләрем килә диеп, җәннәтләрне ачып тора. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Хәзер Минияз ханымны тыңлыйбыз. Минияз белән икесе дә сеңел. Ике сеңел алар. Әллә парлапмы, әллә аерым-аерыммы? Яттым, yatırdım inşallah. Bu yolda yatıralmasam iman birsin bir Allah. Bu yolda yatıralmasam iman birsin bir Allah. İman bilen öteyim, İslam bilen köşeyim. Ya Rab kanım, ya kanım, köptür benim günahım. Gafu kılım ilahım, köptür benim günahım. Gafu kılım ilahım. Yattım yağma, inandım Sübhanıma. Selam bulsun yata turgan toprağıma. Oturgan ornum meşit bulsun, sulagan suluşum tesbih bulsun, yoldaşım iman bulsun, İpteşim ferişte bulsun, yoldaşım iman bulsun, İpteşim ferişte bulsun. 1100 Sübhan, 1000 cebber ya Hali. Күп эшләргә хата кылдым, ярлы кагыл я Гани. Күп эшләргә хата кылдым, ярлы кагыл я Гани. Әхли иман, әхли ислам, әхли җәннәт нуры кыл. Ята торган каберемнең эчен иман нуры кыл. Ята торган каберемнең эчен иман нуры кыл. Алланың рәхмәте яусын. Aşıp uyandıma Kur'an okuyup Көндезен укы Коръән. Җаныңны саклаем дисәң, тәнеңне пакълаем дисәң, күңелеңне аклаем дисәң, кич көндезен укы Коръән. Күңелеңне аклаем дисәң, кич көндезен укы Коръән. Хакыйкатьне табыйм дисәң, сәгадәткә ярыйм дисәң, тугры юлны табыйм дисәң, кич көндезен укы Коръән. Тугры юлны табыйм дисәң, кич көндезен укы Коръән. Ишетегез, әй кардәшләр, уку фарыз безгә Коръән. Яше безгә, картыбызга, кич көндезен уку Коръән. Яше безгә, картыбызга, кич көндезен уку Коръән. Рәхмәт. Алла бәрәкәт бирсен. Җәмәгать, хәзер инде мөрәҗәгать дип әйтеп тә булмыйдыр ул. Но алайда мин сезгә Рамазан аенда, Рамазан бетәр алдыннан без кечкенә вакытта әз генә хәтердә калган. Әлвидаг килиләр иде. Менә олырак кешеләр белә иде. Менә шул онытылып бара, ишетелгәне юк. Менә бер кунагыбыз тарафыннан менә шушы әлвидагны тыңлап карыйк әле. يا شهر رحمة البداية لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Gelir kimden küçük melek sevişir. Gitti kimde ağlaşır, ben çıklaşırlar. Elvida, elvida, ya şehri rahmet elvida, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Nurun ile yolubdur, yemleme çitretem, zikir tesbih hem teravih, gitti bizden elvida, elvida, ya şehri rahmet, elvida, la ilahe illallah, la ilahe. يا شهر رحمة الهدى لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Ferişteler saf saf olup yeryüzüne inerler. Allah'ın din nur din tabat hükmüne sunarlar. Elvida, elvida, ya şehri rahmet, elvida, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allah'ın rahmetlerini intikam eder kuşunda da. Bazen çok yapalım. Silimeli balam silimeli, sözlerinde bütün mınarım. Vafat bulsam balam okut Kur'an, teraziden qaytıp tınlarımın. Zinhar eytem balam okut Kur'an, ötünücüm sina şulu bulur. Миңа атап Коръән укыталсаң, кабер эшләремдә нуры булыр. Зинһар әйтәм, балам, укыт Коръән, иң газизем бит син, бәбкәем. Атна киче җиткәч җаным кайтыр, ак күбәләк булып бәбкәем. Зинһар әйтәм, балам, укыт Коръән, рухым китмәс синең каршыңнан. Бер хәбәр дә сиңа бирә алмам, мәңге кайтмас изге урыннан. Тар кабердә кара гүр эчендә син баламнан дога көтәрмен. Дога булса мин дә шат булырмын. Онта калсаң ни хәл итәрмен. Садака бир, балам, җомгаларда, котылырмын мин дә газаптан. Изгелегең, балам, сабап булып, үзеңә дә иңәр азаптан. Зинһар әйтәм, балам, туганнарым, бәхил булып миннән калыгыз. Алып барып җиргә иңдергәч тә, тәһлил әйтеп туфрак салыгыз. Юк, елама, балам, яшең түкмә, аерылып миннән калганда, бер Ходаем тел ачкычы бирсен. Мөнкиреннән кире җавап алганда. Сәхрәләргә ялгыз йөргән чакта, Хозыр Ильяс булсын юлдашым. Тар кабердә ятар ялгыз башым. Чын иманым булсын юлдашым. Ялгызыммын дөнья эше өчен, Җавап алыр өчен килерләр. Чын иманым булсын яннарымда, Җәннәтләрдә нурын бирерләр. Зинһар әйтәм, балам, ихлас белән, Уздыр мине эчемне, Садакалар биреп дога кылдыр. Буш үткәрмә атна кичеңне. Җидемне балам үткәрә күр, Кырыгымны аннан онытма. Башка кеше өчен гыйбрәт булыр, Кабереңнең эзен суытма. Көннәр үтәр, балам, елым җитәр, Искә ал мине тагын да. Карттырырга хәер биргәннәрдер, Сау сәламәт булган чагыңда. Алла рәхмәт яусын. Хөрмәтлеләр басып тора нигез әле. Ярый, җәмәгать, хәзер Җаным чыккан чакта үзем белән булсын тулы иманым. Авызымнан җаным чыккан чакта үзем белән булсын тулы иманым. Алла рәхмәт яусын. Җәмәгать, хәзер Рәмзия ханымны тыңлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла илаһа иллаллаһу әйтик әле бергәләп, Расулулла өммәтләре булсак иде бергәләп. Ла илаһа иллаллаһу әйтик әле бергәләп, Мәрьям ана туйларында булсак иде бергәләп. Ла илаһа иллаллаһу иман нурын яктыртыр. Ла илаһа иллаллаһу хәләл ризык таптырыр. Ла илаһа иллаллаһу гарши көрси бактысы. Ла илаһа иллаллаһу һигез оҗмах ачкысы. Ла илаһа иллаллаһу карамагыз әһленә. Ла илаһа иллаллаһу мәңге бетмәс хазина. Ла илаһа иллаллаһу әйтмәй торма бер заман. Ла илаһа иллаллаһу әйтмәгәннәр бик яман. Ла илаһа иллаллаһу һәр зикердән хәерле. Ла илаһа иллаллаһу мәхшәр өчен әзерлек. Ла илаһа иллаллаһу бик кадерле кәлимә. Ла илаһа иллаллаһу урынлаштыр кальбеңә. Ла илаһа иллаллаһу сираттан тир кисерер. Ла илаһа иллаллаһу Кәүсәр шәрен эсерер. Ла илаһа иллаллаһу Фирдәүс нуры дигән. Лә илаһа иллаллаһу сәгадәт нуры дигән. Лә илаһа иллаллаһу насип итсен үлгәндә. Лә илаһа иллаллаһу юлдаш булсын күмгәндә. Аллаһның рәхмәте яусын, Рәмзия ханымның менә бөтен группасы белән бергә әйттеләр бу мөнәҗәтне. Хәзер Минҗия ханымның. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Allah desem idi, Allah'ı deyip girsem idi, cennetine girsem idi, divarına girsem idi. Resulullah namaz okuy, başına koygan tacım, ümmetlerim diye diye, Afgan'ın gözü yaşı. Resulullah şunu aytgan, so'nggi so'zim Fatima'ga. Mizanlarda şefaatçi bulursun sen ümmetime. Aytigeli salavatlar Fatima'nın özüne. Mizanlarına baskaç kararızan gözüne. Yapsam idi, tırsam idi, İslam dinen tutsam idi. Resulullah şefaatin Xudoy nasip etsa idi. Uzun dini ömürlerine, yakın ecellerine. Este tahta bastı toprak, yaşar uylu şul ilerine. Este tahta bastı toprak, yaşar uylu şul ilerine. Sadakallahul azim. Allah rahmet eylesin. Yalgız ana, yalgız ana, gözlerin dini yaşları tama, etkeyleri yaşlı ülgeç, sabıyların küçük kalan. Kızganıcı yalgız ana, tırmışları ağır vara, balaları üsüp jitkeç, aman da ul yalgız kalan. Yüreğinin türünde kişi görmegen ot yana, her gün sayın gitti ana, aman yıraklaşa bala. Bala bəgri katı bitu, bir anasını yalgız koygan, yazgızlıkta ötüp ömrü akılından şaşa bargan. Yalgız ana üzü uylu, üzü kili, üzü yılı, balalarının barsına da bir Xudaydan bəxit sırı. Yalgızlık bir tavır ana, yalgızlık ul kabir yurdu, yüzünün nurların olgan, yalgızlıkның hasret tutu. Ata-ana balaların bik tırışıp üstüre ol. Hazır ana yalgız kalıp yaşını tügip otura ol. Kızganıcı balasın din, her gün sayın yerde müküte, yalgızlıkta ötüp ömrü, ahırı bir gün ölüp gite. И туганнар көттермик без гомер биргән әнкәйләрне, әнкәйләр бит мәңге түгел, рәнҗетмик без газизләрне. Ана йөрәге яралы ул, ана күңеле кылдан нечкә, әнкәйләргә күп кирәкми, хәлен белсәң шул да җитә. И туганнар онытмыйк без, и туганнар сезгә әйтәм, онытмыйк без әнкәйләрне, исән чакта кадерен белеп, белик әйдә кадерләрен. Исән чакта хөрмәт итеп, белик әйдә кадерләрен. Гафу итегез. Musa, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр, Муса, атаң анаң разый булса. Сиңа җәннәт булыр, Муса, атаң анаң разый булса. Rabbim Allah dedi Musa, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр, Муса, ата кызлатың разый булса. Сиңа җәннәт булыр, Муса, кыз туганың разый булса. Rabbim Allah dedi Musa, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр, Муса, кылган гамәлләрең булса. Сиңа җәннәт булыр, Муса, кылган гамәлләрең булса. Rabbim Allah dedi Musa, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр, Муса, иткән изгелегең булса. Сиңа җәннәт булыр, Муса, иткән изгелегең булса. Җәмәгать кыскарак, эч иң күбе эчне әйтәбез, чөнки тагын ниләр булсын. Рахманир-Рахим. Һәр сәхәр вакытында калкып йөрер иде, япаны я чүлне сайран итәр иде. Гадәте бу иде, дөя көтә иде. Йәмән илләрендә Вәйсел Карани, Гарәп чүлләрендә Вәйсел Солтани. Һәр сәхәр вакытында бу иде теләге, ястыгы таш иде, түшәге пусти. Аллаһның хабибы бу иде дусты, Йәмән илләрендә Вәйсел Карани, Гарәп чүлләрендә Вәйсел Солтани. Һәр сәхәр вакытында бу иде эше, өйләнмәк иде, ашаган ашы. Агар иде күзеннән мөбарәк яше, Йәмән илләрендә Вәйсел Карани, Гарәп чүлләрендә Вәйсел Солтани. Allah рәхмәт яусын, Өммегөлсем тагын кыска гына. Мөнәҗәтем минем бетмәс, кәгазь илә каләм җитмәс, туган ил исемнән китмәс. Сабыр бирсен газиз Аллаһ. Мөнәҗәтем яза-яза, каләм тоткан кулым тала. Күземдән канлы яшь ага, ерак булганга аралар. Агачлар яфрак ярганда, яшь агачның башы бөгелә. Күңелләрем тулып җиткәч, күземдән яшьләрем түгелә. Туганнарым фирак булдым, күрешергә ерак булдым. Сезне күреп сөйләшергә акылдан яза булдым. Сезне күреп сөйләшергә акылдан яза булдым. Әле күләп тә куймады. Манара ай урамым, каршы идек Зикер тәсбих әйтә идең Аллага. Иман ара ничә еллар син утырдың нур булып. Сине кисеп төшергәннәр, йөрсен диеп хур булып. Иман ара таң атканда, азан тавышын көтәбез. Азан тавышын ишетмәгәч, мәхрүм булып китәбез. Манара итә саубуллашып, бүген мине кисәләр. Иман ара бәхет дип кыйбла җилләр исәләр. Иман ара сине кискәч, барча кышлар таралды. Азанда юк, манарада юк, күңелләребез каралды. Манара итә халыкларга, мине ашыгып сүтмәгез. Минем турыдан үткән чакта дога кылмый үтмәгез. Минем турыдан үткән чакта дога кылмый үтмәгез. Рәхмәт. اللهم صل على سيدنا محمد. Atasıydı Abdullah, anasıydı Emine, Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Аны ятим диделәр. Мөхәммәтнең шәфкатен бөтен Мәккә сөйделәр. Аллаһуммә салли галә сәййидинә Мөхәммәд. Аллаһуммә салли галә сәййидинә Мөхәммәд. Şeriatını öğrettin, doğru yolunu gösterdin. Bu Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah rahmet eylesin. Asiya апа, сез әйтәсезме? Сания апа. Бик кыскарак кына, ярыймы? Bismillahi işler başı, Bismillahi күңеле хушы, Bismillahi iman nurы, әйтегез кайларым шуны. Укый биш вакыт намазны, алырбыз күп сәвабыңны. Үлеп җир астына кергәч, күрмәбез гүр газабыңны. Күлмәгең көеп алганда, башыңнан суны куйганда, кылган гамәлләр булмаса, ни җаваплар бирик анда. Үлем, үлем дип әйтәбез, үлем тора каршыбызда, үлем вакыты килеп җитсә, алып калмый малыбызда. İman дигән шәриф нәрсә, саклаулары бигрәк авыр. Яман телле булсаң әгәр, шайтан иманыңны алыр. İmanыңны яхшы сакла, яман сүзләр белән батма, яман сүзләр белән батып, үзеңне утларга атма. Садакалар. Беләсезме, күпме кеше мөнәҗәтләр әйтергә телибез. Ниндидер яхшы сүзләр, вәгазьләр, шулар бит барысы да абыстайларыбызның эше. Бер үз кругларына җыйган кешеләрне шундый күп желающий, теләүчеләр сүләргә, мөнәҗәт әйтергә, укырга. Күрәсезме, абыстайлар, барыбызда әбиләр, әбиләр, шул дәүләттән штүлә әйтергә шул рәхмәт абыстайыбызга, Асия абыстайыбызга. Аның икенчесе Сания абыстайыбызга, Талип хәзрәтебезгә. Ничектер хәзер оживлениеләр булды безнең халык арасында, беләсезме, мәчетләргә укулар, мөнәҗәтләр, Коран укулар, барыбыз да өйрәнергә телибез, өйрәнергә, сөйләргә телибез, абыстайларыбыз белән җыелырга телибез. Алар белән шуннан тагын укучылар мәсьәләре дә мөмкин. Бүгенге көнгә мин тәбриклим инде барыбызны да, абыстайларыбызны тагы да зурына гомере. Аларга телим исәнлек, саулык, гыйбадәт, матур гыйбадәт гомере. Аннан шулай безне җыйсалар, да, җыйсалар, нинди дә булса, җыйсалар абыстайыбыз бер генә әгәр телефоннан әйтсә, без бер-беребез йөгерә киләбез. Беләсез бит ничек, теләгебез нинди зур. Теләгебезне зурлап, хуплап абыстайыбызның йөрүе, аның лицей инде Мөнҗәгәр абыстада шулай барысы да 8 мартка белән Тагын безнеке бит әле Нәүрүз бәйрәме дә була. Шул Нәүрүз бәйрәме белән дә барыбызны да яз башы ниндидер үзебездә ниндидер теләкләргә тора. Шуларыбыз тормышка ашсын иде иншалла. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әле нишләп тә ушты? Әйттем. Башына икенче әйтәм. Китерерләр Кәүсәр шәраб, ey Muhammed iç diye, ey Rabbim içmeyim, ümmetlerim içmeyecek, ümmetlerimin günahım yarlıkadım demeyecek. Getirirler sırat koy, Muhammed güç diye, ey Rabbim güçmeyim, ümmetlerim güçmeyecek, ümmetlerimin günahım yarlıkadım demeyecek. Getirirler uçmak koy, Muhammed gir diye, ey Rabbim girmeyim, ümmetlerim girmeyecek, ümmetlerimin günahım yarlıkadım demeyecek. Abstaylar sizge бик зур рәхмәт. Алла рәхмәт etsin, Алла рәхмәт etsin. Җәмәгать, шуның белән мөнәҗәтләр укуыбызны туктатабыз. Чөнки вакытта 12 тулды. Безнең бит әле игъланнарыбыз да бар. Аннан соң инде менә хәзер шушы мөнәҗәт әйтүчеләр өчен иганәчеләребез, безнең спонсорларыбыз бүләкләр ясадылар. Менә шул бүләкләрне хәзер таратып чыгабыз. Укытучыларга да шулай. Җәмәгать, тынычлык, бүләк таратканда бырылып-бырылып карап сөйләшеп утырмасак та ярый. Бөтен игътибарыбызны да юнәлдерәбез. Чөнки тарихи мәчеттән килгән җәлиябез. Кәгазьрәк сөйләп алмак тели, ансы да урынсыз булмас. Бакай анда эшли торалар, монда сөйли торалар. Авызларыңызны ябып куясыз, тыныч кына тыңлап утырабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ашык әйткән сүзне һәм меңләргә яшереп, аларны да белеп ишетер. Аллаһ Субхана Тәгаләнең Минем рәхмәтем өстен газапка караганда рәхмәт артыннан гына газап килә. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә газап китермәй. Кеше үзенең колагы белән бозга ишетмәгән булса, ул һәм вакыт бирелә. Үзгәрме, юкмы? Үзгәреш булмаса, авырлык бирелә һәм искә төшерелә. Җиңеллек бирелә, сорагач Аллаһ Субхана Тәгаләдән гафу ителүне. Туры юлны табу еллар буена булмагач, гөнаһка тәүбә итмичә шатланса, каты авырлык бирә Аллаһ Субхана Тәгалә безгә. Тәүбә итеп калса, яки гөнаһ белән чыгып китәбез, яки тәүбә белән. Өч эшне ашыктырырга кирәк. Әгәр дә гөнаһ кылса, тәүбә итәргә ашыгырга. Әгәр дә эш күрсә, җиңләргә. Һәм дә балигъ возрастка җиткәч балалар, аларны никахлаштырырга. Хәзер дөньяда очраклыклар һәм шәрекә үзләрен авылда, мәктәптән үк. Шуның өчен безнең өстебездә, аналар өстендә. Аналар иң беренче җәннәткә кермичә, аналар иң беренче кыямәт көнендә тамукка ыргытылыр, балаларына гыйлем бирмәгән, намаз укырга өйрәтмәгән өчен. Башта аналар тамукта яныр, аннары соң балалары өчен, аннары соң үзләренең калган галәмнәре намаз укымаганнары өчен тамукта яныр. Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Шуңа күрә каләм күтәрелмәс, эш эштән, әгәр дә балигъ бала, сабый бала балигъ булып кайтканчы каләм күтәрелми, йоклаган кеше йокысыннан уянганчы һәм тиле кеше акылына килгәнче каләм күтәрелмәс. Кыямәт көнендә дүрт нәрсәдән, дүрт нәрсә өчен соралачакбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, узып киткән гомер өчен вакытыбызның кадерен белергә, вакытны кайда сарыф иттек, шушы остазларга Аллаһның рәхмәте яусын, шәкертләребезгә рәхмәт яусын, үзләребезнең вакытларыбызны Аллаһ Тәгалә юлында сарыф иткән өчен. Һәм дә яшьлек чоры соралачак. Яшьләр Аллаһ Тәгаләнең күләгәсендә булыр. Кәсеп иткән мал турында файдалы урынга сарыф иттек, аны или исраф иттекме? Алган гыйлем, белемегез өчен җавап бирерсез, ди Аллаһ Субхана Тәгалә. Ихлас күңел белән без танырга тиешбез. Без үзебезнең калебләребезне үтерәбез, үзебез ун әйбер белән Аллаһ Субхана Тәгаләне танып, аны хакын үтәмибез. Аллаһ Субхана Тәгалә хозурына кайткач, кыямәт көнендә ул бездән сораячак. Син шушы дөньяда яшәдең, сиңа шуның хәтле гомер бирелгән иде. Шушы гомереңдә, җиремдә яшәдең, нигъмәтләремне кулландың, аның хакларын түләдеңме? Диячәк. Хакларын түләүбез шул Аллаһ Тәгалә кушканча яшәү, тыйганнан тыелып, кушканнарын үтәү әмерләрен. Боларның хакларын түләүбез фарызны үтәү. Әгәр эшләсәк, бөтен нигъмәтләрен, хакларын түләгән булабыз. Ә киресенчә яшәсәк, Аллаһ Субхана Тәгаләнең әмерләрен үтәргә вакыт тапмасак, үзебезнең явыз нәфесебезгә ияреп, шайтанга юлы шайтан юлы белән әгәр йөресәк, шушы нигъмәтләренең хакын түләмәгән булабыз. Ә киресенчә шайтанга сәҗдә кылып яшәгән булабыз. Шуңа күрә дә хөкүмәт кануннарын бозсак, хөкүмәт хөкем кыла, бер елмы, 15 елмы яисә үлем карары кыламы? Аллаһ Субхана Тәгалә җирендә яшәп тә, Аллаһ Субхана Тәгалә кушканча яшәмәсә, кыямәт көнендә ул безне хөкем кыла. Гөнаһ кылу сәбәпле 1000 ел бирәме, 1000 гасыр бирәме, яисә мәңгелеккә калдырамы тәмугта? Аллаһ Субхана Тәгалә Аграф сүрәсендә әйтә, ышанмаган, иман китермәгән кешеләргә шайтаннардан аларга дус иттек шайтаннарны ди. Коръән Кәрим укыйбыз, әмма гамәл кылмыйбыз. Фикерләп, тәфсир укып үтәргә үзебезгә кагылышлысын булса да. Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи ва сәлләмне таныйбыз, ә сөннәтен үтәмибез. Бик азыбыз дүшәмбе көн, атна кич, ураза тотып, көннәребезне йокы, тәмле йокыларыбыздан торып, тәһәҗҗүд намазлары укырга. Шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен үтәп булабыз. Шайтан ачы дошман, аны гамәлдә дус итәбез. Аллаһ Субхана Тәгалә Ясин сүрәсендә әйтә, сезгә ант иттемме, ант итмәдемме? Әй Адәм уллары, гыйбадәт кылмаска шайтанга. Дөреслектә ул сезгә ачы дошман дип. Җәннәткә ышанасыз, ләкин анда керергә ашыкмыйбыз. Дөньядагын җәннәт диябез. Җәһәннәмнең барлыгына ышанып, ләкин курыкмыйбыз, чөнки күз алдында түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә аның Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, бер җеп тә җепләмәгән дип уйлыйсызмы ди? Яшерен хәлләр, кабердәге нәрсәләр без күрә алмыйбыз. Күрсәк, барысы да иман китерер иде. Аллаһ Тәгалә аны яшерен итте аеру өчен. Үлемгә ышанып әзерләнмибез. Җанның үзендә пәрдә юк. Аңлыйк, соң була, кире кайтып булмый. Һәрберебез үкенечкә калырбыз. Без Аллаһ Субхана Тәгалә әйтер, безне бер генә көнгә җибәр дөньяга, дөнья өстенә, изге гамәлләр кылырбыз. Искә төшәр, соң булыр. Шуның өчен дөньяда яшәгәндә дөрес яшик. Кешенең гаебен күреп, үзебезнекен күрмибез. Үзебезнең гаебне танып, гафу итә белү кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, үз үзегезгә хисап кылыгыз, Аллаһ Субхана Тәгалә сезгә хисап кылганчы ди. Без искә төшерүче генә, хисап кылучы түгел, Аллаһ Тәгалә хөкем кылучы. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, кем минем исемемнән хөкем чыгара, кемгә бу хак бирелде ди. Әгәр кеше дүрт әйберен тыя алса, ул үз-үзенә хуҗадыр. Әгәр тотып тора алмаса, ул үзенә хуҗа түгел. Ул шәһвәт, страсть, нәфес, эго, ачу, злоба, курку, боязнь. Ачуны бастыра торган эш күркәм әхлаклы искә күркәм әхлакны искә алып сабыр итә белергә. Ачуыгызны эчкә алыгыз, дошманнарыгызны гафу итегез. Аллаһ Субхана Тәгалә каршысында сөйкемле бәндәләрдән булырсыз, ди Аллаһ Тәгалә Гыймран сүрәсендә. Исламда өч көнгә хәтле генә ачуны сакларга ярый, аннан соң гөнаһ ягына чыга. Аллаһ Субхана Тәгалә биргән нигъмәткә шөкер итмибез. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, ул кайсы сезне барлыкка китерде һәм сезгә ишетүне, күрүне, күңелне һәм күңел йөрәкне бирде. Бик аз шөкер итәсез ди Мүлк сүрәсендә. Иртән торып эш әйбер булса, тәндә авыру юк, күңелебез тынычлыкта. Ризык бар, әлхәмдүлилләһ шөкер, шөкер итәргә кирәк. Исәнлек бар, ураза тотарга, акыл бар, намаз укырга, байлык бар, зәкят бирергә, шаш кылырга. Ул да шөкер була. Мәетне күмеп, гыйбрәт алмыйк, кем белми кайчан үләсен. Безнең чемоданнар әзер булырга тиеш. Чемодан дигәндә безнең намазлар укылган булырга, зәкятләр анда байлык булганда гына бит инде һәм уразалар тоткан булырга тиеш. Мәетне юып, алып чыгып җеназага дип куйгачтын, бер фәрештә каты тавыш белән әйтер: "Әй бәндә, ошбу җир йөзендә яшәвен яшәдең. Яшәгән вакытта нәрсә өчен яшәгәнеңне аңладыңмы? Әгәр дә аңлап, шушы көнгә әзер булсаң, барачак урының нинди шатлыклы бер йорттыр. Әгәр нәрсә өчен яшәгәнеңне аңламаган булсаң, шушы көнгә әзер булмасаң, барачак урының нинди кайгы-хәсрәтле йорттыр." Икенче мәртәбә кычкырып: "Әй бәндә, барачак юлың бик ерак, шушы соңгы сәфәреңә үзең белән азык алдыңмы? Барачак урының бик караңгы җир, үзең белән нур алдыңмы? Барачак урының ялгызлык, үзең белән иптәш алдыңмы?" дияр фәрештә. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, кабергә иптәш алуыбыз Коръән укып, шуның белән гамәл кылу. Әгәр Коръән укып, гамәл кылсак, шушы Коръән кабердә дә дус булыр, кыямәттә дә җәннәткә кергәнче. Каберебезнең нурлы булуы, җир йөзендә булганда намазлар укыйбыз, ә азык алуыбыз Аллаһ Субхана Тәгалә кушканча яшәвебез, ә туганнардан тыелуыбыз. Мәеткә җеназа укып, күтәреп үтеп киткәч, мәетнең җаны бик каты кычкырыр, ләкин ул тавышны адәм һәм җен ишетмәс, ә башка җан ияләре генә ишетер. Әй, туган кардәшләр, минем шушы дөньяда яшәдем, дөнья малын җыймаклы идем, дөнья үземне җыйды. Миңа карап гыйбрәт алыгыз, дияр. Инде мәет изге җаннардан булса, әй, ул әйтер, туганнарым, мине ашыктырыгыз. Әгәр барасы урын белсәгез, үзегез дә ашыгыр идегез, дип, чөнки аның Аллаһ Субхана Тәгалә рәхмәте көтә. Әгәр мәет яхшы җаннардан булса, ул вакыт әйтер: "Әй, туганнарым, мине ашыктырмагыз. Әгәр дә барачак урынымны белсәгез, үзегез дә ашыкмас идегез", дип. Чөнки аны Аллаһ Субхана Тәгаләнең газабы көтә. Мәетне ләхеткә куйгач, җир шул изге мәетнең җанына әйтер: "Әй бәндәм, минем аркамда йөргәндә мин сине сөя идем, инде син миңа тагын да якынайдың". Әгәр дә явызлардан булса, җир әйтер: "Әй бәндәм, минем аркамда йөргәндә тәкәбберләнә идең. Инде хәзер минем эшемдә хәсрәтләнерсең", ди. Мәетне күреп, аның янына ике фәрештә, газап фәрештәләре килеп сорау алып киткәчтен, бер кеше кыяфәтендә килеп бер бәндә әйтер: "Син мине таныйсыңмы?" дип. Мәетнең җаны: "Юк, мин сине танымыйм", дияр кеше. Ул теге кеше әйтер: "Мин синең дөньяда кылган изге гамәлең, Аллаһ Субхана Тәгалә сине ярлыкады", дия. Һәм бу бәндәнең кабере күз күреме кебек киңәер. Инде явыз бәндә булса, бер бәндә кыяфәтендә килеп әйтер: "Син мине таныйсыңмы? Синең дөньяда кылган явыз гамәлең", диеп. Аллаһ Субхана Тәгалә ярлыкамады сине, дия. Һәм ул вакытта ул бәндәнең кабере тараер. Һәм кыямәт көненә хәтле кабер газабы булыр. Рәхмәт тыңлаганыгызга. Җәмәгать, хәзер мин сезгә берничә игълан ясыйм. Беренчесе аның 15 мартта сәгать 14-тә көндезге 15 мартта сәгать 14-тә, өйдә сәгать 2 була инде, өйдә. Самара Яктылык мәктәбендә ял көннәре курсларында укып бетергән укучыларны чакыралар очрашуга. Кемнәр якшәмбе мәктәбендә укыды, Яктылыкта, хәзерге Яктылык мәктәбендә, аларны чакыралар очрашуга 15 мартта сәгать 2-гә, көндезге сәгать 2-гә. Тагын берсе. Безнең менә җәмәгать былтыр Халыклар дуслыгы йортындагы Минниса группасы Казанга барып бер тәүлек эчендә шул кадәр яхшы сәяхәт ясап кайткан идек. Безгә барыбызга да бик ошады. Менә теләкләре булган кешеләр группаларыгызда сөйләшегез. Әгәр барырга ниятегез булса, Талип хәзрәткә мөрәҗәгать итәрсез. Менә шушы сәяхәтне уздырырга рөхсәт бирерләр, оештырырга булышырлар. Икенчесе шулай ук Болгарга барырга, шулай ук теләкләре булган группалар сөйләшәсез үзара да, аннары Талип хәзрәткә мөрәҗәгать итәсез. Или Сания Михайловна. Менә шулар игъланнарыбыз. Җәмәгать, игътибар! Менә бик килешеп бетмәгән бар. Бик килешеп бетмәгән бар. Олы кешеләр, әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим әйтмичә, ашарга тотынырга килешми. Менә икенче юлы кисәтү ясарга калдырмагыз. Сез барыгыз да шәкертләр, аны бергә тиешсез. Тыныч кына, яхшы гына. Чәйнеккә саласыз. Әзер. Чәйнек салынды. Kızlar, kızlar aşağıda geçtik. Kınalar kılabız, kılabız. Kızlar barımızga da Allah'ın rahmeti yağsın. Komşularga da, işlevçilerge de, münacat etüçilerge de, hizmet etüçilerge de, barımızga da Allah'ın rahmeti yağsın. Şu şehitlerin iyilikleriniz Allah huzurunda izamelle bulsun. Şundan nice yıllar girip okuyorsunuz bunu elhamdülillah şekerim. Sakın özünüz bile tam büyük okuyucular alıp geleceğiz. Okuyucularımız kaydırdıralar. Varsa da hükmemle bir hacer yayında Allah'ın rahmeti yağsın. Kök kafalık okuttu, kadir bizimden ne kaydı okuyucularımız çıktı. Elhamdülillah şekerim. Sponsorlarımızla da Allah'ın rahmeti yağsın. Varsa da bildiler. İsimlerini etmezken kuştular. Kimler bilgenin meçhulden de bildiler. Başka kişiler de bildiler. Çoğu meclisini dizdiler. Barçasına da dua kılırız. Bu işler varsa da Allah rızalık için. Özellikle alıp gelgenler, rızıklar, her kaysınıza rahmet. Sadakalarınızı, bileklerinizi de Allah Teala kabul etsin. Varsa da şu sadakalar bereketinde illerimize, günlerimize tınışlık bir, açlık yalanlaşlık görsetme, kimle korluk görsetme. Anlasın büyük kişi balalar, durun nazarlanmamız kızlarım, eniler, enilerimiz elhamdülillah şükür barımızda tilimiz balalarımızın bəxtli olun. Ul balalarının eli kübisi yerlerle zarlanan, ul balalarını kim üstürdü, ul malaylarını kim üstürdü, alarını da eniler etiler üstürdü. Küp kişinin indi yerimiz şulayınca, yerimiz indi, yerimiz mındı, balamız malayımız mındı. Kızlarımızga Allah'ın rahmeti yağsın, varsa da yaxşı. Enilerimizge de Allah'ın rahmeti yağsın üstürgenler. Eni kişi bitindi ul, bir balasına da kız balasına da bir tertipne, bir terbiyene bire. İl balalarımız indi aslar taraf kalaş ol. Alarını da üstürüşü şul eniler etiler bitindi. Etilerimiz öyle rızıklar kadar elhamdülillah şükür. Enilerimiz evvez bismillah bilen aşlarımızda pişire, aşağıda yuva kirlerimizde de. Bunda irlerimizni vayıplemik. Ul irlerini üstürüşçüler de eniler. Şunun bile balalar, tuganlar, kızlarım, günahlar barımızda. Gısılde teharetli bulayık, kaldırımın anında yaşlar. Gısılde nəsə ikən bilik, teharetin nəsə ikən bilik, teharetler bilen, gısiller bilen pişirgen rızıklarımız, halelden musallat diləsə, balalarımızga da, anıklarımızga da şul rızıklar bereketinde, şul halel rızıklar hakkında Allah ile iman məhəbbətləri, İslam məhəbbətləri salır. Elhamdülillah şükür, dualar kılabız, barımızda da Allah'ın rahmeti yağsın. Şunlardan zor söz yok. Allah'ın rahmeti yağsın. Dualar kılabız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala nimetil iman. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala nimetil Kur'an. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala nimetil İslam. Elhamdülillahillezi جعلنا من أمة سيد المرسلين ونشكره ولما هدنا سبيل أهل الإيمان واليقين. Yani buna şu kıskanlar bizi halılar arasında da yanlıştıra. Allah huzurunda ne tür cevap veririz kızlar? Dünyada hükme şunda da yanlışamız. Şunun bile kızları. Kıyamet günden bunun işinden mi halık bulur? Şunda Allah huzuruna bassak, batın nefsemiz unutulur. Şunun bile ilahi imanlarımız unutulmasaydı, ibadetlerimiz kabul olsaydı, kırmışlarımız Allah Teala bereket verseydi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezi yatağamana ve sekane ve cevelena minel muslimin. Bütününüzge Allah'ın rahmeti yapsın. Kim hizmeti kirgen, kim kimnin nendi summası kirgen varsın da Allah Teala bile. Summalarını da sanamıyoruz. İzgiliklerinizi Allah Teala kabul kılsın. Allah varoluşlarımızga Allah'ın rahmeti yapsın. Sağ olun. Neme? Kızlar, kızlar şavnamayacaklar. İstenden iste var alırız diler bunu içti mi? İnşallah. Allah'ın rahmeti olsun. Bütününüz sadakalardan gelen Аллаһ Тәгаләдән үзегезгә кайтсын, дөньяда да, ахирәттә җәннәттә. Сау булыгыз.